الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وأذانا سما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Шын мақтау барша ғаләмнәрне, жер һәм күкләрне яратучы. Жер һәм күкләр арасында булган барша мәхлукларга һәм җан ияләренә ризык биреп, аларны тәрбия кылып торучы, бу дөньяда адашмау һәм саташмау өчен, безләргә дөрес иттереп яшәү өчен Кур'ан-ы Кәримне бүләк итеп бирүче Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә барша мактауларыбыз һәм дә сәнәләребез, һәм барша шөкраналарыбыз булсын. Һәм барша галәмнәргә нур һәм рәхмәт булып җибәрелгән Аллаһның хак илчесе, сөйкле пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга, аның әһле бәйтенә ва сахабаларына Аллаһның сәламы ва бәрәкәте булсын. Җумгаларыгыз мубарак булсын, хөрмәтле дин кардәшләрем. Аллаһ Субханаһу Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә Бакара сурасының 44-нче аятында безгә шулай дип әйтә: "Нәстәгъиз биллаһ أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون." Yani siz kişilerini izgilikə ündüysüzmü? Әмма үзегезне онытасыз. Siz bit Allah kitabını oxuysuz, şunu oylab qaramıysızmı? Kur'anның күп җирендә Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin uy fikirlerine karata cevap rəvişində indirilgən ayetlerini күрергә була. Әле Peygamberimiz әйтмәде, уйлап кына куйды, һәм Аллаһ Тәгалә аның уй фикеренә җавап бирә. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem әле үзенең башындагына теле белән әйтмичә дә, үзенең җирдәге, шушы җирдәге вазифасының авырлыгы турында уйлап куйганда Аллаһ Субханаһу Тәгалә җавап итеп Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Син генә түгел, сиңа кадәр килгән пәйгамбәрләрне дә алар җибәрелгән кавымның бер өлеше кабул итмәде." Yani бик күп пәйгамбәрләр килде бу дөньяга. Һәм ул килгән кавым бөтенесе кабул итмәде пәйгамбәрләрне. Бер өлеше кабул итмичә калды. Һәм пәйгамбәребезнең дә кавымы шулай итте. Аның бер өлеше аны кабул итмәде. Әүлияларны инкар иттеләр, галимнәрне инкар иттеләр. Чыннан да Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям нинди генә гамәл кертсә дә, нәрсә эшләсә дә, аның кавымының бер өлеше аңа карата гел явызлыклар эшләде. Пәйгамбәргә карата гел явызлыклар эшләде. Хәтта аңа каршы көрәштеләр дә. Шуныңта карасак, бу дөньяда кешеләргә карасак, бөтен кешегә ярап булмый. Бөтен кеше өчен яхшы булып булмый. Ни хәтле яхшы булырга тырышсаң да, сине кемдер яратмаячак, кемдер сине кабул итмәячәк. Дөреслекне сөйләсәң дә, сине яратмаслар. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям да шулай хакыйкатны китерде бу дөньяга һәм үз кавымына сөйләде, әмма ләкин аны кабул итмәделәр. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям үз вазифасын, ягъни пәйгамбәрлек вазифасын башлаганда, кешеләрне иманга, изгилеккә чакырган вакытта, шушы вакытта аның турында башка, пәйгамбәрбез турында башка дин әһелләре начар сүзләр сөйли башлады. Башка дин әһелләре. Кафирләр түгел, дин әһелләре. Ягъни аларда да китаплар бар иде. Аларга да Аллаһтан китаплар килде.
Ул китапларны алар укыдылар, белделәр, пәйгамбәр киләчәген белгәннәр, күргәннәр, раслаганнар, әмма ләкин кабул итмәгәннәр. Һәм аңа карата начар сүзләр сөйли башладылар. Нинди сүзләрне? Син ди безнең арага фитнә кертәсең. Ата-бабаларыбыз динен бетергә телисең, син ялганчы дип аңа әйтә башладылар. Уйлап кына карагыз. Шушы аятның там бер тапкыр укыйм аны. Истәгъиз билләh. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Шушы аятның мәгънәсенә карагыз һәм уйланыгыз. Сез кешеләрне изгилеккә өндисезме, әмма үзегезне онытасыз ди Аллаһ Тәгалә. Бит сез Аллаһ китабын укыйсыз, шуны уйлап карамыйсызмы? Шушы аятның иңү тарихы шул булса да, ягъни башка дин әһелләре өчен иңсә дә ул пәйгамбәрбез вакытында бу аят безгә дә карый. Безгә дә карый ул. Без дә китапны укыйбыз, без дә Куранны укыйбыз, хакыйкатны күрәбез һәм аңлыйбыз. Хадисләрне дә укыйбыз. Әмма ләкин әйткән сүзләребезне үзебез үтибезме? Кешеләрне без өндәргә тырышабыз, изгилеккә, яхшылыкка. Әмма ләкин үзебез әйткән сүзебезне үтибезме? Аятлар укып, хадислар укып, без беләбез, гайбәт нихәтле, куркыныч бер гүнах икәнен. Гайбәт. Һәм кешеләргә әйтергә тырышабыз, әйме? Гайбәт сөйләмә дибез. Кардәшең турында бернәрсә дә сөйләргә ярамый. Ягъни начарлык сөйләргә ярамый. Аның нихәтле җирәнгеч булган гүнах икәнен дә сөйлибез. Бер якка, икенче якка әйләнгән вакытта без икенче кардәш белән гайбәт сата башлыйбыз. Сизми калабыз. Ягъни үзебез өндибез, чакырабыз кешеләрне яхшылыкка, изгилеккә чакырабыз. Гүнахлардан тыярга тырышабыз аларны, әмма ләкин үзебез шушы гүнахларны ясыйбыз. Ялган сөйләмәгез дибез, әйме? Балаларны без ничек тәрбиялибез? Ялган сөйләргә ярамый дибез. Балаларыбызга шуны бер тәрбия бирергә тырышабыз, һәм шул ук вакытта шул ук балага алдашырга өйрәтәбез. Ни өчен алдашырга өйрәтәбез? Чөнки без үзебез уялабыз. Ул безнең гүнахыбызны кемгәдер сөйләячәк. Һәм шуннан без аны алдашырга өйрәтәбез, шул баланы. Башта әйтәбез алдашырга ярамый дибез, икенче көнне без аны алдашырга өйрәтәбез. Синнән сорасалар, син шулай дип әйтерсең дип. Баланың иң беренче муаллим кем? Әти-әнисидер. Садиктадан түгел, мәктәптә дә түгел. Иң беренче муаллим баласы өчен аның әтисе, әнисе. Әтисе, әнисе нәрсәгә өйрәтә, шуңа ул өйрәнчәк. Һәм шулай яшәячәк ул. Һәм соң без аптырыйбыз, балаларыбыз ни өчен безне алдый? Чөнки без үзебез өйрәттек алдашырга. Без алдауның усулын да өйрәтәбез аңа, ничек алдашырга кирәк. Уйлап кына карагыз. Соң без аптырыйбыз, ул яшьләр каян килеп чыкты дибез. Әлбәттә ул башка бер планетадан килмәгәннәр, без аларны тәрбияләдек шулай иттереп. Әгәр без үзебез гүнахлар кылмасак, һәм аны алдашырга өйрәтмәсәк, ул да гүнах кылмас, ул да алдашырга өйрәнмәс, безгә һәрвакыт дөресне әйтәчәк. Без телибез бит, бала безгә һәрвакыт дөрес сөйләсен. Кая барды, нәрсә эшләде? Аны телибез. Әмма ләкин ул дөреслекне без ишетә алмыйбыз. Чөнки кайчандыр без аны алдарга өйрәттек. Бала бездән өйрәнә бөтен нәрсәгә. Чакырабыз, әмма ләкин үзебез үтәмибез. Һәм беләбез, Куранның аятын бер кавым икенче кавымны мәсхәрә итмәсен. Бәлки мәсхәрә ителгән кавым мәсхәрә итүчедән хәерлерәктер. Ул аятны без бик яхшы беләбез. Әмма ләкин бик күп ишетергә туры килә. Бер кавым икенче кавымны мәсхәрә итә яки
bir kavim içindeki Türkmenler bir-birini mesxara iteler. Tatarlar da birinchi Türkmenga bo'linib bitdi. Ham bir-birini mesxara iteler. Kimning imoni kuchliroq? Yoki kim yaxshiroq? Sen o'zingni maqtama, seni maqtasinlar. U vaqtda yaxshi bo'ladi. Siz butuningizda bilasiz, agar kishi o'z-o'zini maqtay ekan, demakki u yoqqa qaramasang bo'ladi. Kishi seni maqtasin. Ham Qur'on oyatlarini biz bilamiz. Alloh subhanahu va taolo aytadi, o'zingizga ziyon salmag'iz diye. O'zingizga ziyon etmagiz. O'zi bizning yashov ravishimizga qarasak, biz har vaqtda o'zimizga ziyon keltiramiz. Qo'l bilan-da, til bilan-da. Bek ko'p musulmonlar tamaki torta. Anga bek biliki bir gunoh deb qaraylar. Makruh deylar. Bu makruh. Ammo ki nindi makruhsin ol? Haromga yaqin bir makruh. Dinga kelgachda biz o'zimizni o'zgartirishga tegishlimiz. Dinni o'zgartirishga kerak tugul. O'zimiz o'zgarik. Agar Alloh taolo aytdi ekan, o'zingizga ziyon keltirmagiz deb, demak o'zimizni saqlashga tegishlimiz. Alloh subhanahu va taolo bizga shu shaytonni berdi narsa uchun amonat ettirib. Shu amonatni geri qaytarishga kerak bo'lacak. Alloh taolo bizdan so'rayshaq. Siz bir kishiga bir ko'lmakni bersangiz, ur-yangi ko'lmakni bersangiz, ur-yangi ko'lmakni berib, ikkinchi kunni u qardoshingiz sizga tishilib bitgan, pusharanib bitgan ko'lmakni qaytarib bersa, siz unga narsa aytashaksiz? Qabul etashaksizmi u ko'lmakni? Yo'q. Bizga da shu ko'lmakni qaytarishga kerak bo'lar Alloh taolaga. Shu amonatni qaytarishga kerak bo'lar. Bizdan tuzib bitirsak, narsani qaytarashaqmiz. Alloh taolo aytadi Qur'on Karimda: "Kulu washrabu va la tusrifu." Oshag'iz, ishingiz, ammo lekin isrof etmagiz. Oshog'imizga qarasak, nechta oshimiz? Gul isrof. Gul isrof. Ya'ni biz kishilarni chaqiramiz izgilikka. So'z ovozimizdan ko'pmi so'zlar chiqa. Ammo lekin o'zimizning so'zimizga to'g'ri kelmaymiz. Alloh subhanahu va taolo ulug' kishilarni hurmat etirga chaqira. Ulug' kishilarni hurmat etirga chaqira. Ammo lekin musulmon yoshlarni qarasang, ulug'larga qarata bir nida hurmat yo'q. Bu masjiddan tish yoshlar turida men söylemayim. Musulmonlar yoshlari turida söyleyeyim. Qizg'anishga qarshi ulug' kishilarga nechta qaraylar? Ular jahillar deylar. Jahiliyat vaqtida o'sganlar deylar. Ular jahillar. Yarar, ular jahillar, ammo lekin ular bizni bu dunyoda yasharga o'rgatadi. Agar Alloh subhanahu va taolo ularni hurmatga chaqirar ekan, biz ularni hurmatga tegishlibiz. Ular ulug' bo'lgan ishingina. Islom narsaga chaqira bizni? Marhamat bo'lirga. Ham biz albatta marhamatli bo'lirga tegishlibiz. Agar biz kishilarni chaqirsak, yaxshilikqa, har vaqtda yaxshilikqa chaqirib tursak, o'zimiz shu yaxshilikni, izgilikni yasamasak, bizning ortimizdan bir kimda bormayacak. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning esga tushirigiz, uning turmushin o'rganigiz. Nechik u yashadi? Nechik u chaqirdi izgilikka? O'zi shu izgiliklarni yasab. O'zi yasab. Ham ona qarab kishi dinga keldi, islomga keldi. Bek ko'p bo'ldi islomni qabul etishlar nendey? Ularni payg'ambarimizni ko'ribgina, ana ko'ribgina dinga kirdilar. Bizni ko'ribgina dinga kirishlar bo'ldimi? Biz dinga kirabizda, dinga xatli nechik yashadik, shulay yashaymiz. Bizning barlik namozgina barliqqa keladi, ham ro'za barliqqa keladi.
Qur'on oyatlari, hadislar bizning turmushimizda shag'ilmay. Ham albatta bizning ortimizdan da, bizning oilamiz da bormay, bizning tuganlarimiz da bizning ortdan bormay. Chunki biz o'zimizning so'zga qarab, o'zimizning so'zlarimizga qarshi kelamiz. Ular bizga qaraylar-da. Narsa o'zgardi deydilar bu kishida dinga kelib. Hali ko'p ishlar turkilar dinga kirib yoqqa nashar yoqqa o'zgardi deydilar. Ular qana qaras. Din turida ko'pmi сөйлейлер. Алар bizga qarab dinga beya qo'yalar. Biz o'zimiz nindi bo'lsak qana dinimiz shuldir. Shuning uchun jamoat aytamiz. Mana alhamdulillah islomni qabul etdik. Islomni tutamiz. Allohning qo'shganlarini o'taymiz. Jamoatni, kishilarni o'gitlaymiz, chaqiramiz. Ammo lekin so'z ovozimizdan chiqqan so'zlarni da o'zimiz o'taylik. Agar Qur'onni o'qidik ekan, shu oyatni o'zimizning turmushimizga kiritdik. Sahobalar nechik oyatlarni yodlaylar edi? Masalan, kishi yodlagan oyatni o'zining turmushina kiritmaycha, ikkinchi bir oyatni yodlarga boshlamaylar edi. Qachon u oyatni o'zi o'tiy boshlag'achgina ikkinchi bir oyatni yodlaylar edi. Biz da shulay aytdik. Qur'onni alhamdulillah biz o'qiymiz. Butunni biz o'qiymiz. Hadislarni o'qirga tirishamiz. Ham o'qigan ayberlarni o'zimizning turmushimizga kiritdik. Ham ko'rarsiz. Oilalaringiz, tuganlaringiz sizning ortig'ingizdan bosashaqlar. Ular sizga erishaklar. Sizdagina ul dinni ko'rsalar. Tildagina to'yil. Yashaw ravishingizda dinni ko'rsalar. Shuning uchun biz da dinimizni o'zimizning turmushimizga kiritdik. Yuragimizga ham turmushimizga. Din ul yashaw ravishidir. Yashaw ravishi. Biz da shulay deb yashaylik. Islomcha yashaylik. İnşallah hem kururuz sana cemaat nihatli bizden kengayishagin kururuz. Barakallahu lanakum fil Qur'anil azim ve nafa'na ve iyyakum bil ayati ve zikril hakim. İnnehu huvel gafurur rahim el cevadul kerim es-semi'ud du'a.